Йосыфның төшләре. Якуб шулай атасы Исхак гомер кичергән Кәнгән җирләрендә яши иде. Якубның яшәү рәвеше булайдыр. 17 яшьлек угылы Йосыф атасының хатыннары Билха һәм Зилпәдән туган агалары белән берлектә көтү көтә һәм агаларының кырын эшләре турында аталары Исраилгә хәбәрләр җиткереп тора иде. Исраил Йосыфны бүтән барлык угылларыннан артыграк ярата. Чөнки Йосыф аның картлык көнендә туган баласы иде. Ул аңа төрле төстәге тукымадан затлы кием ясаткан иде. Аталарының Йосыфны үзләренә караганда артыграк яратуын күргәч, Исраилнең өлкән угыллары Йосыфка нәфрәт белән карый башладылар. Хәтта аның белән дустана сөйләшмәс булдылар. Бер вакыт Йосыф төш күрде һәм төшен агаларына сөйләде. Шуннан соң агаларының нәфрәтләре тагы да көчәйде. Йосыф әйтте аларга: "Тыңлагыз, мин сезгә күргән төшемне сөйлим", диде. Имеш, без барыбыз да кырда көлтә бәйлибез икән. Шул чак мин бәйләгән көлтә җир өстенә туп-туры калкып утырды. Ә сез бәйләгән көлтәләр минем көлтәне уратып алып, аның алдында сәҗдә кылдылар. Агалары Йосыфка: "Син безнең өстән хаким булмакчы, безне үзеңә буйсындырмакчымы?" дип ризасызлык белдерделәр. Күргән төше, сөйләгән сүзләре өчен Йосыфны тагы да ныграк күрәлми башладылар. Йосыф тагын бер төш күреп, аны да агаларына һәм атасына сөйләде. "Менә мин тагын бер төш күрдем", диде. Имеш, кояш, ай һәм 11 йолдыз сәҗдә кылып миңа баш иделәр. Төшен атасына һәм агаларына сөйләгәч, атасы ачуланып әйтте: "Нәрсәне аңлата синең күргән бу төшең? Мин, анаң һәм агаларың синең алдыңа килеп баш ияргә тиешләр дисеңмени?" диде. Агаларының Йосыфтан зарланулары арта бара иде. Аталары исә буларның барысын күңеленә салып куйды. Бер көнне Йосыфның агалары аталарының көтүен көтәргә Шәкемгә киттеләр. Исраил Йосыфка: "Агаларың Шәкемгә көтү карарга киткәннәр иде", диде. "Син дә алар янына барып кайт." Йосыф: "Ярый", дип җавап бирде. "Баргач белеш, агаларың авырмыйлармы, хайваннар исән иминме? Шул хакта миңа хәбәр алып кайт", диде Якуб. Һәм Йосыфны Хибрун үзәнлегеннән юлга күндерде. Йосыф Шәкемгә килде. Кырда агаларын эзләп йөргәндә, аңа бер әдәм очрап: "Син нәрсә эзлисең?" дип сорады. Йосыф: "Агаларымны эзлим", дип җавап бирде. "Әйтче, көтүне алар кайда көтәләр икән?" Әлеге әдәм: "Алар моннан китеп бардылар", дип җаваплады. "Мин аларның Дотанга китәбез дигән сүзләрен ишетеп калдым." Йосыф янә юлга чыгып, агаларын Дотанда эзләп тапты. Йосыфның якынлашып килүен ерактан ук күреп алгач, агалары аны үтерү өчен үзара киңәш табыш итә башладылар. Бер-бирләренә: "Әнә, төш хастасы килә", диештеләр. "Үтерик тә мәетен берәр чокырга илтеп ташлыйк. Әйтербез, аны йырткыч хайван ашады диярбез. Шуннан күрербез, күргән төшләреннән нәрсә килеп чыгар икән", диделәр. Рубин бу сүзләрне ишетеп: "Юк, җанына тимибез", дип Йосыфны кардәшләренең кара ниятләреннән йолып калырга тырышты. "Канкыймагыз", диде ул. "Аны шүлдәге берәр чокырга ташлап калдырыгыз, әмма үзенә кул тидермәгез." Рубинның теләге Йосыфны кардәшләре кулыннан коткарып калу, аны исән-имин хәлдә атасына кайтарып тапшыру иде. Яннарына Йосыф килеп җитүгә, агалары аның өстенә кигән төсле чуар киемен салдырып алдылар да, култыгыннан тотып, сусыз коры бер кыйга төртеп төшерделәр. Шуннан соң үзләре ашарга дип утырдылар. Шул чак Йылыгат тарафыннан бер кәрван якынлашып килгәне күренде. Дияләренә агач сагызы, бәлзәм һәм ладын төяп, Мисырга баручы Исмәгыйлиләр кәрваны иде бу. Кардәшләренә Яһүдә булай диде: "Инекәшебезне үтереп, аның канын яшереп калудан безгә ни файда? Без аны кәрванчы Исмәгыйлиләргә сатып җибәрик. Җанына кул сузмыйк. Ул бит безнең инекәшебез, кан кардәшебез."
Бүтәннәр Яһүдәнең бу сүзләренә риза булдылар. Мидьян сәүдәгәрләре якынлашкач, Йосыфны кыйдан чыгарып, 20 көмеш бәһасенә инеләрен Мисырга баручы Исмәгыйлиләргә сатып җибәрделәр. Рубин чокыр янына кабат килеп басты. Карый, чокырда Йосыф юк. Һәм ул өстен башын йыртып үзгәләнергә тотынды. Аннары кардәшләре янына килеп, "Инебез чокырда юк. Инде мин нишлим? Кая барыйм?" диде. Шуннан соң алар көтүдән бер кәҗә тәкәсе тотып, аны суеп, канына Йосыфның парча киемен манчыдылар да, "Без менә нәрсә таптык. Кара әле. Бу синең угылыңның киеме түгел микән? Әллә юкмы?" дигән сүзләр белән бергә канга манчылган шул киемне аталарына күндерделәр. Якуб киемне танып, "Бу минем угылымның киеме" диде. "Йосыфымны йырткыч хайван бутарлаган булса кирәк." Якуб хәсрәттән өстен башын йыртты. Йыртык-пыртыкка төренеп, угылы өчен озак көннәр кан яшь түкте. Барлык угыллары, кызлары җыелып, аны юатырга тырышсалар да, ул тынычланырга теләмәде. "Угылым янына, үлеләр аймагына хәсрәтем белән бергә китәчәкмен" дип, угылы өчен күз яшы куюдан туктамады. Йосыфны исә Мидьян сәүдәгәрләре Мисырга алып килеп, Фиргавеннең сарай хезмәтчесенә, җан сакчылар башлыгы Потифарга коллыкка саттылар.